Белгәнеңчә, Мөхтар инде безнең якташыбыз, мутиннарның олы бер кавымның тамырларына төшеп инде шәҗәрәсен Дамир Гарифуллин дигән безнең галимебез язды. Сарманда яшәүче, үзе шагыйрь, үзе галим. Ул инде безнең дәүләт эшлекләрендә шәҗәрәләрен язган кеше, шуның мәгънәсендә өйрәнеп, һәрбер иҗатчы бит инде ул үзе турында яза, үзенең гаиләсе турында яза. Чөнки ул шунда яшәгән, шунда акыл туплаган, шунда яшәү тәҗрибәсе туплаган. Безнең үзебезнең районда ул бит инде бер дәүләт. Бер дәүләт шикелле. Гаиләдә бер дәүләт, авылда бер дәүләт. Кечкенә авылда нинди хәлләр була икән, олы дәүләттә шулар була. Менә яшь вакытта капка төбенә җыелып бабайлар сөйләшә торганнар. Без инде ипләп кенә алар янына килеп, бер тутмагында утырып аларны тыңлый торган идек. Сездә дә шулай булгандыр ул. Шул алар күбрәк сугышта катнашкан абзыйлар, бабайлар. Бабайлар дигәндә алар миннән яшь булганнар. Безгә ул бабайлар әңгәмәсе. Бабайлар әңгәмәсе. Алар дөнья фәлсәфәсен алар сөйлиләр инде. Алар патшаларга да бәя бирәләр иде. Элеккене, хәзергене чагыштыралар иде. Элек әйбәт булган, хәзер начар. Аларның теленчә һәм бездә инде үткәннәр әйбәт булган дибез. Чөнки үткәннәр әйбәт булмаса, без булмас идек. Үткәннәр әйбәт булганга без исән калып килгәнбез. Ничек калып килгәнбез, аны инде менә өйрәнә, 7 иллектән иләнеп, бик күп югалтулар бәрабәренә килгән безнең халык. Мәңгелек юлында. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйткән бит, кавымнарны яраткан икән. Аларны яшәтәсе килсә яшәтә, әгәр дә инде яшәтеп булмаслык булмаса, аларны инде һәлакәткә дучар иткән. Ничә тапкыр инде һәлакәтен тапкан. Җир үзе, кешелек үзе ничә тапкыр һәлакәтен тапкан. Монысы инде менә бу турыда шулай бик күп уйланырга була. Өлкәнәйгәч, эшкә җитә башлагач, мәңгелек турында уйланасың. Менә өлкәнәйгәч бит инде барырга туры килде хаҗга, кечкенә хаҗга булса да. Анда бер шундый бер күренешкә тап буласың. Сәгать кешенә каршы әйләнә, тавап кыла кеше. Өскә карасаң, анда бөркетләр шулай ук әдәп балалары белән сәгать ирешенә каршы бөркетләр дә тавап кылалар. Анда бер туктаусыз бөркетләр һавада очып йөриләр. Менә без үзебезнең Акташта, булмаса Чаллыда өскә карыйбызга тургайларны күргән мөмкин. Очып киткән карга сайысканнарны күргән мөмкин. Анда бөркетләр китмиләр аның өстенә. Ул миңа гына шулай тоелдымы? Монда бер серлелек бар бит. Ул чыннан да безнең динебез яратылган җир. Анда яшәү кагыйдәләре, кешеләрнең үзара мөнәсәбәтләре, кешеләрнең мәңгелеккә мөнәсәбәте анда тәгълимат буларак кабул ителгән. Кеше, адәм баласы, сине Аллаһ Тәгалә яраткан икән туфракта шушында. Сынау өчен яраткан икән. Син инде шуның буенча яшәргә тырышсаң, иманлы итеп яшәсәң, синең мәңгелек юлың да бер интихарлык булмай. Тегендә бер сынау бирәсең бар. Мөхтар бит олы сынау итә. Аеруча җәмгыятьтә, илдә, дәүләттә, нинди дә булса үзгәрешләр булган вакытта ул чорда яшәгән кешеләр алар дөньялыкта да бик олы сынауга дучар ителәләр. Менә үзең дә язгансың бит әле. Гали Рәхим турында. Гали Рәхим белән Мөхтар арасында охшашлык та, туганлык та параллельдә үткәрергә була язмышлары буенча. Без әйтәбез, Мөхтар Бутин татар сәхнәсенә дөнья әдәбиятының типик үрнәкләрен керткән кеше диләр. Типик үрнәкләр, значит, димәк, Шекспир дәрәҗәсендә аны аңлап, аны үзе сәхнәләштергән кеше. Ул ничек уйнаган? Шекспир ул берүзе уйнаган. Гамлетны, Отеллоны берүзе уйнаган. Ничек берүзе уйнап була? Гамлетта әйтик хор юк. Отеллода хор юк. Шекспирның күп әсәрләрендә, трагедияларында да хор юк. Мөхтар ничек эшләй уйный? Ул хор кертә. Хор һәм ул үзенең монологлары, үзенең
Гамлет буларак та, Отелло буларак та уйнавын кертә, Хоронга ярдәм итә. Менә шушыны ничек күз алдына китергә? Ул антында фәнни әдәбиятта бар, шул ук сәнгать белгечләрнең язмалары бар. Ул шул ук Юлбасарларда, Карлны да бер үзе уйный. Бәләбәйдә лицейны тәмамлап, рус әдәбиятын, дөнья мәдәниятын өйрәнгән, үзенә кабул иткән кеше. 16 яшында вакытта Уфага мөфтияткә барып эшкә керә. Төп мөфти кем була? Безнең райондашыбыз Солтанов. Ул безнең Байсар янындагы Мәчти дигән авылда туып үскән була. Алар инде шулай ук хәлле кешеләр, укымышлы кешеләр була. Менә ул безнең Россиядә дин инде рөхсәт ителгәннән соң мөфтиятләр барлыкка килгәч 30 ел буе мөфти булып хезмәт иткән кеше. Шул вакытта Мәчтидә авылда рус мәктәбен, рус татар мәктәбен ачкан кеше. Ул анда Мөхтәрнең дә анда барып урнашуы ничектер очраклы хәл түгел. Акташ кешеләр булган шикелле түгел. Ул бит диннән дә мәгълүматлы булган. Дин фәнен дә белгән, мөфтияттә эшләгән. Һәм шул ук вакытта бөтен беренче рус революциясеннән соң инде дип әйтәбез бит инде. Революциягә бәйләп кенә аңлатабыз бит үсешләрне. Татар театрына юл ачылды дип. Менә ул театрга кереп китә. Үзенә үзе капма-каршы. Ул бер идеологиядан икенче идеологиягә инде революция булганчы күчә. Ул беренче театрларны оештыручы. Шул ук Волжскийлар белән, Сакаевлар белән ул уйнап йөргән кеше. Менә шул вакытта аның беренче фаҗигасы башлана дип уйлыйм кеше буларак. Шул вакытта ул барыбер да инде Европа культурасына, Көнбатыш культурасына мөрәҗәгать иткән. Шул ук вакытта ул диннән дә китмәгән, ләкин шушы уенга җәмгыятьтәге шушы тарихи үсештәге бер уенга, шайтан уенына кереп китү дип аңлыйм мин аны. Безнең дин әйтик уенны тыйган дип әйтәләр, тыймаган уенны, ләкин бит уенның да кагыйдәләре була. Менә шуңа күрә инде ул әйбәт уенмы, әйбәт түгелме, ләкин шәхес икенче урамга күчә, икенче юлга күчә. Шул вакытта ул беренче хатыннан соң икенче хатынга әйләнә, яһүд кызына әйләнә. Елизаветага. Менә аның ансыда инде шушындай бер алдага ниндидер күрәчәгенә аның бер тормыш биографиясында бер урын. Бер өлеше. Шуңа күрә инде революция булгач инде ул менә шу театрда да йөргәндә ул революцияны бөтенләй кабул итә. Ни өчен дигәндә инде алар мөрҗәләр нәселеннән булса да, алар барыбер инде бу җәмгыятьтә, империалист җәмгыятьтә милләтләрнең һәм гомумән кешенең ирегә икәнне күренеп тора. Ул бит инде Отеллолар, Гамлетларны уйнап, ул инде ул шәхесләр җәмгыять арасындагы мөнәсәбәтләр, конфликт, коллизияларында. Шуңа күрә мен уйлыйм инде ул театрга кергәчтән дә Шекспирның бөтен сонетларында укылгандыр. Аның укытучылары әйбәт булгандыр. Менә шуңа күрә бу шәхесне аның тормышы һәм аның иҗат юлы, аның фаҗигасы турында язу өчен әзерлек кирәк. Мин инде бер 20 еллап элегрәк мин инде иҗатчы булгач үземнең туып үскән җиремдәге билгеле кешеләр турында язарга тиеш дип үземә инде бер эчке программа куйганмындыр. Иң беренче әлбәттә әнкәй турында язылды поэма. Мин үзем инде бастырылган 16 поэмам бар, бастырылмаганнары беренче. Ул беренче поэма минем әнкәй турында. Моннан соң инде Әлфия Абзалова турында. Әлфия Абзалованың язмышы, әнкәй язмышына шулай охшаган. Менә аннан соң инде Гамил Абзал турында минем язасым бар иде, ул инде очерклар язылды. Гамил Абзал да, Мөхтәр Бутин да алар сезнең авылда тактала чыккан, икесе дә безнең горурлыгыбыз. Альберт Фатхи дигән галимебез бар безнең, ул да фаҗигалы барбыр. Фаҗигалы кеше. Менә Гамил Абзал белән Мөхтәрләрнең бит тамырларында, алар бер тамырда. 6-нчы, 7-нче тамырда инде Атнагуловлар тамалар аерылып чыгалар буга инде теге. Ләкин шушы бер авылда алар Бутиннарның нәселләре формалашкан.
нәрсе әйтәсем килә. Барыбер да революцияны кабул итә һәм бик күп безнең укымышлы кешеләр, алар эшчеләрдән чыкканмы, авылдан чыкканнармы, ул вакытта алар шушы күрәләр. Нәрсә бит революция итеп бик күп әйбер вакытта да әйтәләр бит. Коммунистлар вакытта әйтәләр. Тигезлек, җир бирәбез һәм башкалар ансы билгеле әйберләр. Ничек инде шушы форсаттан файдаланмаска? Ничек инде форсаттан файдаланмаска? Миңа калса, менә ул елларда, 30 елларда синфи көрәш, синфи дошманнарны эзәрлекләү дигән әйбер ул бөтенләй үк нигезсез булмагандыр. Чөнки барыбер да кешене бу уенда, теләгендә үзенең дәүләтчелеген кайтару дигән әйбер бар бит. Бу бит 17нче елларда инде 18нче елларда кешенең дөньяга карашы инде формалашкан була. Кайсы яктан формалашкан була? Әдәбиятыннан формалашкан була. Безнең күпме инде Тукай үзенең иҗатын калдырган. Театрга Тукай, Фатиха Мирхандар, Гали Рахим бит, Гали Рахим синең поэмаңның каһарманы, ул бит Гамлетны тәрҗемә иткән. Ул Гамлетны тәрҗемә иткән, ул сәхнәдә куелган. Менә Казанга килгәчтен Мухтар Мутин 2020 елда театр үстерү буенча олы бер киңәшмә була. Олы бер киңәшмә була. Бу киңәшмәдә 4 доклад тыңлана. Беренче докладны укый Салахат Нагулов. Ул менә илдәге сәяси җәмгыять, вазгыять турында укый. Икенче докладны укый Карим Тинчурин, татар театрының, милли театрының бүгенге үткәне бүгенгесе һәм киләчәге инде шундый тема. Өченче докладны укый татар театрчылары арасындагы мөнәсәбәтләр һәм алда торган бурычлар дигән докладны укый Мухтар Мутин. Һәм татар театрының үстерү буенча алда торган бурычлар дигән 4нче докладны шулай ук Мухтар Мутин укый. 20нче елда бу конференциянең бөтен материалларын 26нчы елда басып чыгаралар китап итеп. Китапка киреш сүз яза Гамилҗан Ибраһимов. Анда инде китерелә, шуннан да татар театрын үстерү буенча башлап йөрүчеләрнең берсе ул Мухтар Мутин. Ул актер да булган, шул вакытта режиссер да булган. Алар шәһәрдән шәһәргә күчеп театр группалары барлап та йөргәннәр. Һәм шул вакытта аны законлаштыру менә инде дәүләт тарафыннан үстерү. Дәүләт хисабына үстерү, дәүләт акчасына театрны үстерү турында сүгәрә. Менә ул вакытта Мәдәният министрлыгы булмый бит була. Мәгариф министрлыгы каршында инде мәдәният идарәләре була. Һәм шул вакытта армияләрдә, полит бүлекләрдә театр буенча ниләр була инде шундый бүлекләр. Менә Карим Тинчурин да, Мухтар Мутин да, башкалар да шушы бүлекләрдә идеологиягә үзләренә юнәлешләр алалар. Партия аларны шушы юнәлешләргә идеологиягә кертә. Менә шушы 20нче елда укта, 20нче елда Мухтар Мутин докладында паралит кодчылыкны күтәреп чыга үзенә. Менә икенче фаҗигасы. Ул теге олы сәнгатькә килеп керде. Гаиләсендә шундый фаҗигал хәлләр булды. Һәм инде шушы театрларның идеологиясын оештыру буенча бары тик паралит культлык өстенлек итәргә тиеш, эштәлеге буенча да һәм башкасы буенча дигән әйберне дә ул тәкъдиматларны куялар. Аннан соң инде 20нче елларда ук театрны бик күп җирдә оештыра башлыйлар. Районнарда, волосларда оештырыла, ләкин 21нче ел ашлыгыннан соң алар таратылып бетә. 25нче елда яңадан күтәрелеп китә. Менә Татарстанда инде 15 театр була. Колхоз совхоз театрлары. Низагә театрда, Чистай театрда, Бөгелмә театрда. Бөгелмә театрына килделәр ди Тарханов белән икесе. Килделәр дә анда халыклы җырлар да спектакль уйнадылар бер атнашында. Тарханов белән икесе уйныйлар, башка режиссер да була. Менә шулай итеп дәрсә ул театр ничек итеп аны сәхнәгә уйнаштырырга була. Менә шундый беренче алифбаларны алар оештырып йөриләр. Һәм шул вакыт идеологиясында куеп йөриләр. Бу турыда күп сөйләп була. Карас инде Мухтар Мутин турында аны шәхси сине кызыксындыра икән, автор буларак, иҗатчы буларак, буларны мин белергә тиеш идем барыбер да инде. Буларны кайдан өйрәндең дигәндә, әлбәттә,
аның фәндә Мөхтәр Бутинның фәнни сәнгать эшчәнлеге яктыртылган монография безнең якташыбыз Токталачык авылында белеп алган Тумерҗә егете, сәнгать фәннәре докторы Мәхәббәт Гади Арсланов язып чыкты. Мин аның монографиясын укып чыктым инде. Шулай язылган иде ул 30 еллардагы татар театрлары, 20 еллардагы режиссурасы дигән аның зур эше бар. Менә бу инде озак сөйләсәм дә, менә аның иҗат юлын күрсәтә торган. Әйткәнемчә, менә шушы 20 елларда конференция булганнан соң 21 елда Атилла куела, 15 майда. 20 майда ул ике кабаттан уйнала, 21 елда ул Гамлет куела. Гади Рәхимнең тәрҗемәсе буенча язылган спектакль куела. Шуны аның шул вакытта ул инде Известия газетасының мондагы ниндидер бүлекчәсе, аннан соң Татарстан газеталарында көчле рецензиялар чыга. 23-24 елларда шул спектакльләргә Уфага барып уйныйлар. Менә Башкортстанда, Татарстанда классиканы, Көнбатыш классикасын, Шекспирны сәхнәләштергән кеше бу. Шуларның башлап йөрүче Мөхтәр Бутин. Аның өчен нинди дәрәҗәдә белем кирәк, һәм нинди дәрәҗәдә инергә кирәк икәнен үзем аңлыйсыңмы, аның сәнгатькә кагылышлы өлеше. Инде чын мәгънәсендә аның трагедиясе менә уйнаган вакытта ул инде аның характеры да төрле була бит инде. Ул барыбер да лидерлык анда була, лидерлык характеры да ук. Чөнки Мутиннар икенче төрле була алмыйлар. Аның инде бер туган абысының, бер туган әтисенең бер туганының малае Илдархан Мутин. Үзе беләсең, Башкортстанда инде беренче полклар төзегән кеше безнең Ильяс Алкин шикелле. Оларның беренче эчке эшләр министры. Шул вакытта Ильяс Алкинның да инде аның да полкларын тараталар. Алкинны җибәрделәр Урта Азияга, басмачларны бастырырга. Донбасска җибәрделәр Илдарханның, Мутинның полкларын. Анда инде алар үз эшләгәннән соң коммунистлар аларны полкларын тараталар. Үзләрен инде барыбер да икесенең дә фаҗигалы бетәсен. Менә аларның шушы армия төзүптә шушы аларның шунда да фаҗигалары бар. Менә шушы үзенең иң соңгы вакытында Мөхтәр Бутинның бөтен драмасын ничек итеп язырга мин башта инде булай поэма итеп язып карадым. Аннан соң очеркта итеп язып карамакчы булдым. Ләкин барыбер да аны ачып бетерү өчен аның төп вазифасы барыр актерлык, режиссерлык. Шушы аның уен стиленә уйнау ничек театрны ничек оештыруларны мин шуларны нигез итеп алырга булдым. Һәм аның рольләрен уйнаганнары белгәч, уенчылар белән мөнәсәбәтләрен белгәч, шушында уен кырдык. Бу уен эчендәге уен. Ләкин аның нинди уен, уеннан инде уймак чыккан. Бу уеннан уймак чыккан, аны инде кулга алганнар, аны инде Себергә сөргәннәр, ул инде имгәтелгән, ул инде агониясын көтеп ята. Ләкин акыллы башы бар, ул бөтенсен күз алдына китерә. Бөтенсен күз алдына китерә һәм шушы үзенең фаҗигасын аңлый. Нинди юл белән киткән булыр иде ул? Менә ул үзе белән үзе сөйләшкән шикелле, үзенең яшь вакытта шәкерт белән сөйләшә. Шәкерт белән сөйләшә. Шуннан соң үзенең шушы чордагы Шамил Усмановлар. Монда бик шушы театр тарихында тагы бер ни бар. Әһәмиятле урын бар. Кәрим Тинчери белән алар икесенең мөнәсәбәтләре. Менә инде ничектер алар арасында конфликт булган диләр. Сәнгатьтә конфликт булмаенча кала алмый. Театр сәнгатендә бигрәк тә. Ни өчен дигәндә ул театр сәнгате конфликтка корылган сәнгать. Аларның карашлары ике төрле булырга мөмкин. Ләкин алар икесе дә бер юлда баралар. Менә шушы аларның икесенең арасындагы ниндидер вак әйберләрдән конфликт чыгару ягында түгел мин. Аларның икесенең былтыр Мөхтәр Бутин Тукайның яшьтәше.
Менә быел Тинчуринга 135 яшь тулды сентябрьдә. Кызганыч, Мөхтәр да 135 яшьлеген монда республикада да бер кайда да киң җәмәгатьчелек сәнгатендә билгеләп үтмәде. Тинчуринның да инде менә юбилей үтеп бара. Ләкин Тинчурин ул кайтты. Мөхтәр Мутинның ада әдәби персонаж буларак һәм сәнгать театр персонажы буларак кайтканы юк. Мин инде ни дәрәҗәдә бу әйберне язып, бу әйбергә эшкәртәләрмен. Ул әлбәттә үзгәрергә мөмкин, әгәр дә режиссер табылса, сәхнәдә Ул бит инде китапта гына калмасын. Калмасын иде. Минем инде үземнең хәзер яшем дә шунда зурайып китте. Ул минем бер олы бер теләгем, олы бер максатым инде. Күрергә теләү. Ну, нәрсә әйтәсе килә, менә Тинчурин белән уларның икесенең мөнәсәбәтләре ни бар, күренеше бар. Менә Тинчурин да бит конъюнктурага бара. Аның да трагедиясе. Ул бит шулай ук укымышлы кеше, илдә үзгәрешләрне, дөньяның барышын ул аңлый. Ни өчен шушы идеологиягә ул барырга килеп кушыла, чөнки театрның мөмкинлекләрен күрәләр икесе дә. Халык театрга ургылып килә. Театр трибуна. Минбәр, ул безнең өчен минбәр. Без шуннан күрсәттек ди Мөхтәр дә әйтә. Син бит менә ил драмаңны яздың, ил драмаңны. Ул бит нәкъ шундый без теләгән әйбер ди. Ил инде ул аны русча күч дигәннәр. Балкортлар күче ди бу ваташлар да аның геройлашлар. Ләкин Мөхтәр әйтә, башлыйк шуны куя башлыйк ди. Тинчурин әйтә, мин аны үзгәрттем ди, мин аны яктым ди. Менә шуннан соң анда инде аңа Тинчурин әйтә, син бит менә халыкның бөтен аңын ачып бирә торган әйберне яккансың. Шушындай алар әйтә. Буланы исенә төшергәндә шулай әйтә. Тинчуринның бит Казан сүзгесен карагыз. Шул вакытта башка әйберләр илне карагыз. Анда инде беренче вариантлар алай булмагандар. Менә театрның да киләчәге. Менә шушы безнең әдәбиятыбызда. Менә бу 26 елны татар театрының 20 еллыгы билгеләп үтелә. Олы конференция иттек, һәм китап чыгарыла. Монда 2 дата билгеләп үтелә бер юлы. Татар театрының 20 еллыгы, татар сәхнә әдәбиятының 40 еллыгы. Театр булсын өчен 20 ел алдан әдәбият булган. Галиәскәр Камаллар, аңа хәтле менә үзләре үзешчән булып театрда уйнап йөргән кешеләр ниләр язганнар, пьесалар язганнар. Бишара кызны әле хәзер дә уйныйлар. Бишара кызны иң беренче татар пьесасы була 1896 елда языла. 1896 елда инде бәхетсез егет яза Галиәскәр Камал. Аннан соң инде менә Галиәскәр Камал инде ул чын мәгънәсендә театрга олы өлеш керткән кеше. Ул үзе дә яза, шул ук вакытта дөньяда рус әдәбияты, рус драматургиясы бигрәк тә татарчага тәрҗемә итеп сәхнәгә мендерә. Ул вакытта ук популярлай инде шушы көнкүреш драмалары, бытовой драмалар. Чеховлар алар соңыннан килә. Шуңа күрә инде ревизорлар шул ук бар бит инде ул вакытта куела. Бүген ни өчен яңалык эзлибез дип безнең театрыбызда әдәбият инкаритулар бар. Менә заманны чагылдырган пьесалар юк, бар. Иң беренче чиратта карага кирәк үзебезнең классикларыбызда шул ук менә банкротлар бара бит. Банкрот заманы бүген. Менә кирәк бүген банкротны. Шуңа күрә җыйнап кына әйткәндә, безнең татар киносы да, татар театрында киләчәге фақат әдәбиятта генә була ала. Менә ул вакытта ук революция вакытында 400-гә якын шагыйрьнең төрле журналларда мәкаләләре, иҗат үрнәкләре чыккан турында язып калдырганнар ул вакытта.
Әле 400-ге якын, әле без 300 язучыбыз бар дип аларда күпсенәбез. Күпсенәбез. Ул 300 язучы дәүләт тарафына, дәүләт ипине ашап ята дип аларны кимсетәбез. Бүгенге көндә язучы сүзе, сүгене сүз әйләнеп бара башлады. Бу әйбер һич тә безнең мәдәниятебезгә уңай тәэсир ясатган әйбер түгел. Ярый, менә соңгы вакытта дәүләтнең инде менә кайгыртучанлыгы дип беләм мин. Дәүләт тарафыннан телне саклап калу, мәдәниятне саклап калу буенча инде менә комиссияләр төзелде. Бу шулай беренче адымнар һәм югалтылган адымнар булмасын иде. Аның киләчәге булсын иде. Шуңа күрә конкурсларда бәйге дип әйтәләр инде, бәйге инде ат ярышы, ләкин әдәбият язучылар да инде алар үзләре ат шикелле булырга тиешләр. Рөстәм Миңгалим әйтә бит. Дидер кала дөнья тизлегеннән, юлга яфрак кебек ягылып, төркем кошлар булып кала канатлары, кала язылып. Кала тыныч кына, кайчанда бер адресатка җитәр хат сыман, калмас өчен кузгалырга кала, кабат кешнәп баскан ат сыман ди. Менә татар кешесе инде ат булса гына, ат җигәрлеге булса, менә без алып бара алабыз. Татар турында нәрсә әйтәм, әгәр дә нидә булса режиссер алына икән, мин төп эчтәлекне хилаф китермәйчә генә аны күп әйберләрне үзгәртә алам. Чөнки мин бу темада инде 20 ел. Кирәк икән яңа әйбер өстәргә. Мин яңа күренешләр өсти алам. Моның биографиясыннан бер ни бит легенда бар. Мутимнар каян килеп чыкканнар дигән. Моны сөйләде миңа минең Мөхтәрнең ике туган абыйсы Гавис абый Такташыкта бар ди Мутимнар. Әле Мутимнарның нәселләре Такташыкта бар бит. Менә Гавис абыйның кызы Фәрида апа бар, 80 яшьтә ул монда яши. Мин шул Гавис абый белән 1894 елда беренче тапкыр очраштым. Ул вакытта инде ничә елларга хәзер 30 еллык була инде. 28 еллык Мөхтәр турында без белән сөйләштек инде. Ул менә Мөхтәрнең әниләре, әтиләре Бәләбәйдә. Алар сәүдә белән шөгыльләнгәннәр. Менә Такташыкка килгәч, Агыйделнең тирәгенә чыгып китеп ижауларга барыр өчен алар мондагы сәүдә белән шөгыльләнүче Исхакка туктала торган булалар. Исхакның әтиләрдә туктала торган булалар. Мөхтәрнең әнисе Мәрьямнең әтиләре. Менә шулай иттереп, алар инде килешеп, менә балаларын тешләштереп, шул вакытта ук кавыштырган балалар. Исхак инде Мәрьямгә өйләнә. Менә шулай була инде. Теге легендага килгәндә, Мөхтәрләрнең бөтенесе инде алар барыбер да патшага хезмәт иткәннәр. Кемдер урядник булган, кемдер сотник булган. Менә инде бу Тимер Мутимдә иң алар арасында дәрәҗәле ул шул сотник булган кеше. Менә Урысу дигән бер Мутим, ул вакытта Мутим булмады, Урысу дигән кеше үзенең биләмәләрен Агыйделнең аргы чыгып карага була инде хатыны белән, алар балалары булмый. Бу инде менә Гавис абый сөйли. Урысу инде ул Дамир Гарифуллин әйтә, андый Урысу дигән кеше бар. Бар. Алар булып буйлап баралар. Шул вакытта Мөтә исемле инеш янында бала җылаган тавыш ишетелә. Барып карасалар, бер төргәк бала тиенчек белән бала калган. Шуны Аллаһай менә безгә бала бирде дип, аңа Мөтә исемен кушып, шуннан Мутимнар киткән дигән легенда бар инде. Ул вакытта баланы ташлап йөрү булганмы, булмаганмы әйтеп булмый. Легенда начар түгел. Легенда начар түгел. Шуңа күрә мин ул легенданы кертем, ул пролог шул белән башлана. Рөстәм Миңгалимне телгә алдыгыз бик матур шигырендә. Аның бит мондый юллары бар. Дуга бөктек, атлар җиктек, кемнәрдә дилбегәсе дигән сүз аның турында. Мин сүзләр аз. Кемнәрдә соң дилбегәсе? Дилбегәне тотучылар күренә. Дилбегәне тотучылар иде, әлбәттә,
bu il koleminde alsak indi mana bit мәңгілік yolda da men başlayayım. Ağıtılın arayağında bara ağıtlan ağıp bara bir kayık bir kart jırlay ala jılay ayrılıp ayıqlыс kayım Karurmanны jırlap bara. Bizden indi Karurman degan jırыбыз var. Karurmanlarda biz yaşadık. Karurmanга biz mecburi ketkenmiz endi. Quvulganda, taralışıp sevilgen degan söz var bit. Devletçiligi 1000 yıllık bulgan halk bir yuvalgan, bir taralgan, bir ukmaşkan, bir taralgan, bir ukmaşkan. Bulgarga nükte bitinde alar bulganlar. Lakin aşı taralışkan vakıtta alar barıbır da indi kaçıp ormanga kirgenlerdir diye bileyim. Ya başka bizning yakta bitinde şulay Şalmandara tokta açık avulları da gel urban bulgan diler. Lakin ol tege bizning avullarda tarixi dürüst yazılmagan. O aytalar 1700 yılda bir taqribda küçük kelgenlerdi. 1700 yılda indi mında 1000 yıl halk yaşagan bola. 1700 yılda prosta halk sanalganlar. Halk neçe kişi deyip. Kabirlikler var bit. Hayır, kabirlikler var. Sizin Əcbət kabirliginde Kazakovlar kilip tikşirgenler bitinde 7-8 asırlarda onlar intaqonlarında tege Uğra filmlerinin kabirlerine elbette. Bizdeklerde var da var. Rüstem Galimga kelgende Rüstem abi ol indi bizning 20-chi asır edebiyatının, şiiriyatının 60-cı yıllarda jepşiklik vakitinde kelgen şu edebiyatga kelgen icatçılardan görkemli bir vakili. Onların biyografiyası varsın da aşağı birsine verse. 41 yılda tuğanlar, ana tuğanlar, onların varsın betileri frontga kite. Kaybırları balaların küre, kaybırları küremey. Rüstem abi 37 yılda Atisanın kitti, olan hatırlandı. Ana şuna göre onlar soğuş dünyanın şun yüzün kürgen kişiler. Ana var bittigi akop dürüstlüğü degan ayıp var, akopny pravda. Soğuştağı şun barlıkны soğuşta bulgan kişigine aytala. Akop dürüstlüğün akopta bulgan kişigine aytala. Benim oturda yazganım da var. Gennadiy Baklanov degan yazıcı bir vakit televizorda çıkış yasay. Akopny pravda işin написано deyip. Bu indi 90-cı yıllarda. Şundan soň Moskvaga okuga bargaç bizni şaştırdılar onu bilen. Ministrlik taşlaganda anda endi bir atnaga okuga bargan edik. Şahnazarov bilen de biz şaştık, ul vakitda şunday kişilerle şaştık. Men Baklanovga sıla berdim. Siz indi şunday aýbar etken ediňiz, akop dürüstligi yazılmagan deyip. Yazılganmy akop dürüstligi? Şu diye tak сказал diye. Nasıl var diye, Bilov yazdı diye, Astafiev yazdı diye. Men anın bir neçe povestini okugan edim. Şundan da Два пуда земли наши akoptan yazılgan. Mana şuna göre Rüstem abiler yazgan aýbirler. Onlar akop dürüstlüğüyle yazılganlar. Şun barlygy bilen. Ol bana ankeyler, anın anileri, ankeleri kolxoznyň mallарын ilişkap düşüp bakıdan su sürgende anın itekleri bütünleş buzga katıp taýýdy. Ondan sonra qaytып kirar diye bizim salkını diye. Şu özü tungan kiliş o bizden jyl aldım eken, qoyan jyl aldım eken deyip. Meni indi okuganda men gözlerden yaşlar çygar diye. Özübizden ankeylerde bitinde şularına keçirgenler. Mana bu bizning halkynyň Tatar halkynyň faciasy 1552 yıldan başlangan facia ol dowam etken geldi. Dowam etken Birinci bütün Dünya Soğuşunda da, Japonlar Soğuşunda da, ondan sonra bu Büyük Vatan Soğuşunda da indi. Bütün halk elbette soğuşta olgan. Lakin biznikler kurulgan barıbır. Yani, soğuş temasına men de wikibirler yazdım. Etke turunda yazdım. Senin babaların da barыбызda indi. Her bir kişinin ailesinde soğuş teması yazılgan mümkünlük var. Mana Rüstem abiýyň ijatyny işin yakın. Mana men anda birçe özüme fikirler tapdım. Ondan sonra mana şu akop dürüstlüğü tapdım anda.
ижат ягыннан ул бик намуслы кеше. Һәм былай шәхес буларак та бик намуслы кеше булды. Ул Язгычлар берлегендә эшләде, әдәби консультант булып. Аңа хәтле ул эшләде комсомол оешмасында яшь иҗатчылар белән эшләү секциясе җитәкчесе булып. Сез шул вакыттан таныш. Мин инде укыганда ук аның «Эзләр» дигән китабын укыган идем. Менә ул Казанлылар журналында басылды. 25 ноябрьдә бәлки мәдәни җомгада да кабатлап басылдылар аны. 25 ноябрьдә Милли китапханәдә Рөстәм Миңгалиевның 85 еллыгы билгеләп үттеләр. Аны Газинур Марат, синең бер мәкаләң бар, ул кеше дә шуны бирәгә алды, мин рөхсәт алдым, мин риза булдым. Шуңа басалар икән, басылар. Рөстәм абый инде ул шундый гынасында яшьләргә нык ярдәм иткән кеше. Бар иде ул гына, ул бик күп кешеләр аны үзенең остазы дип әйтәләр. Бит беркемне дә инде кеше язырга өйрәтмәй. Язырга өйрәтеп булмай, ләкин юнәлеш бирергә була. Ул минем шигырьләремне кем укыды инде. Укыды. Мин аңа үзем Армиядән хат язып шигырьләр җибәрдем. Дустым, син шагыйрь, ләкин әдәбият теорияләрен башкалардан өйрәнерсең, аның өчен вакытың күп әле синең. Армиядән исән-сау йөреп кайт, шашырбыз, диде ул миңа, хат язды Армиядән. Мин Армиядән ике олы дәфтәрне тутырып кайткан идем. Нәрсә комсомолда эшләгән вакытта мин аңа күрсәттем. Әйдә яз иде ул соңыннан инде. Менә шушы минем беренче җыентыгымны чыгарды, улагын әйткәндә, карап. Мин Армиядән язган, студент вакытта язганнарым берсендә анда кертмәдем. Чөнки инде анда наивный дигән җирләр дә бар. Мәхәббәт шигырьләре шунда бик күп бит инде. Аны бит инде тикшерә чәчәргә кирәк түгел, дияргә кирәк. Ул минем өчен мин кат-кат укып карыйм. Ярай, былай да бар бит мәхәббәт шигырьләре, былай да бар дип. Ләкин Рөстәм Миңгалиев әйткәнемчә бик күп кешеләргә юл ачты. Ул кемнегенә карап шигыре бар икән, ул аңа ярдәм итә иде. Алабугада яшәде Фазыл Шаих дигән бер абзый, ул инде миннән тәлкәт. Ул сукыр иде. Ул шигырьләр язган, моңа Рөстәм абыйга җибәргән. Үзе җибәргән. Шуннан Рөстәм абый янына барып, бөтен кул язмаларын алып, анда шагыйрь күреп, аны бастырып чыгарды. Көзгө күкрәү дигән шигырь булды. Китап булды. Ул аны радиодан чыгышлар ясады. Китап укучыларны оештырып, Фазыл Шаихның шигырьләрен шулай итеп чыгарды дөньяга. Ул аңа бер яшәү бирде ул кешегә. Фазыл Шаих инде аны күп яшәмәде, ләкин ул аңа шундый игелекле эшләде. Менә шулай ук монда юлларыгыз бар, Мәҗбүр абый. Кем килә дисәң алмашка? Без чыдадык. Чыдармы? Алар. Алмашка килүчеләр менә шушындай игелекле эшләрне, шушы дилбегәне ныклап тотарлыкмы? Менә татар әдәбиятының киләчәге турында, яшьләр турында. Яшьләр ул бик яшьләрнең әдәбиятка килүе шулай ук тарихи вакыйга. Ул очраклы хәл түгел. Менә бит сугыштан соң килгән бу дип әйтәбез без. Сугыштан исән кайткан, төрмәләрдән исән кайткан Хәсән Туфаннар, Сибгат Хәкимнәр, үзе кайтмаса да шигърияте кайткан Җәлилләр, Кутуйлар. Менә Роберт Әхмәтҗановлар, Илдар Юсеевлар килделәр. Аннан соң инде Рөстәм абыйлар, Гәрәй Рәхимнәр, Равил Фәйсуллиннар, Ринат Харислар килде. Айдар Хәлимнәр килде. Менә сезнең бу шикелле шул 300-кә тәгә якын иҗатчы килүе ул беренче тапкыр. Һәм бер шигърияттә генә түгел бит, прозада бар, драматургиядә бар, шигърияттә бар да бар. Бу инде әдәби якта, әдәби иҗат ягыннан бернинди хилаф, бернинди шик-шөбһә юк. Менә шушы буын безнең шигъриятне, әдәбиятны алган барачак дигән.
Bizge indi buna kuraşçı, kuraşdanin şagir digen mitinlerlikte tağılgan yorluklar var. Kimnidir buna kuraşka çakırıp o'zi çittengine qarab kuraşçı bularga tügüşler көп. Buna sen buna vaqt tavramga çıkmadan sen buna benim ijatımda bir kuraşçılık var. Şol turda da aytмакчы. Buna Robert Mignoli'nin ijatında kuraşçılık var. Ninde gısantçılık var anda. Buna tüge nişik diye aytayım koy bir kişilerden ijatına anın senin ayağın kakırıp sen bir kıska boyda digen beya biru var. Sen bir tişarsın digen beya birular buldu. Bunda bu indi şun anın ijatına beya biru tuğu diye. Lakin zamanға da layık bulu kerek. Өткенләре белән яши кеше, киләчәге бары хыялда дигән юллар да бар бит әле. Без үткән белән яшибез барыбер. Киләчәк ничек буласын белмибез без. Аның киләчәк ничек буласы Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Ләкин киләчәккә барганда үткәнлегә карап гыйбрәт алырга була. Шул ук мөхтәрләрдән гыйбрәт алырга була. Шул ук tinç uydlardan kim әле безнең Шамил Усманов күзен чыгып чыгара бит. Ул бит шушы идеологиягә, ул бит көрәшче булган кеше. Ул иң көрәшче булган, үзе хәрби кеше, үзе революционер. Ләкин аны җәмгыять эшләтте. Шуңа күрә сак булырга дигән сүз түгел, ләкин кемнең арбасына утырдың син? Кемнең җырын җырлыйсың дигән мәңгелек сорау бар. Әле син кемнеңдер арбасына утырып, аның җырын җырлап, үзеңнең халкыңа хезмәт итә белсең икән, син көрәшче түгел. Син Иблис арбасына утырган кеше булырга мөмкин. Шуңа күрә безнең яшь буын бик нык белемле, алар дөнья әдәбиятыннан хәбәрдар. Аннарсың Мин фақат алар турында сокланып кына әйтә алам. Мин алар яшында бу эшләрне эшли алмаганмын дип әйтә алам. Ләкин ул шул елгасы шикелле барыбер да бер әйбәт кенә гып сосна кертеп китәргә тиеш, иҗат дәвам итәргә тиеш, гомерлек булырга тиеш, мәңгелек булырга тиеш һәм алар үрнәгендә яңа алмаш булып килергә тиеш. 10 елдан соңмы, 20 елдан соңмы? Менә шул турда да. Безнең актанышыбыз. Минем инде исемдә үземнән дә өстим әле. Сезнең без бала чакта безнең мәктәпкә килүебез, берничә тапкыр килүебез минем һаман да күз алдымда. Актовый залга җыеп, һәрберебездән шигырь укытып, шигырь турында сөйләп, менә ул әйберләр хәтердә, ул ничектер бер ул безнең өчен шагыйрь дигән, менә үзегез әйткән, язучы дигән исемнең имиджын күтәрү иде. Менә шагыйрь нинди була, менә язучы нинди була, менә ул нинди зур шагыйрь булса да килеп безнең мәктәпкә килеп безнең белән сөйләшә, безнең фикерләр белән кызыксына, бездән нәрсәдер өмет итә дигән әйбер. Ул теге аның белән ул вакытта аңламасам да күңелгә кергән инде ул. Аннары сәхнәдән ишетеп менә үзебез сөйләп үстек сезнең әсәрләрне, Агыйдел пароходларны, алар белән мин Казанга ярышларга барганнарны хәтерлим әле, нәфис сүз ярышларына бергә. Менә сез бүгенге көндә дә шушы төбәгебезне яшь көчләрен барышлауда беренче кеше булып торасыз бит инде, яшь иҗатчыларын барлауда. Менә мондый китапларда чыкты, әле безнең актаныш басмалары да бар, әйме? Өмет бармы, яшьләр киләме, алар ниндирәк? Алар билгеле бүтән төрледер инде. Лилия, сез бит укыган вакытта татарча укыдыгыз. Без дә татарча укыдык мәктәптә. Бездә укытучы русча укытты. Менә улым, менә монсы именительный падеж, монсы товарительный падеж була. Юк, дөрес әйтмәдең, монсы предложный падеж да дип сораулар, шайтып укыттылар. Менә рус телен белмәсәң, син инде кеше булмаячаксың дип укыттылар безне. Барыбер да өйрәнергә тырыштык. Ярар, армиядәге бер гашиләдер без алды дидек. Армиядән без сүгенергә генә өйрәнеп кайттык. Анда 4 сүгене сүзе белсәң шул җитә. Тегендә бар, монда кил, аңа тимә, монда кил.
Şuna göre bugünkü mektabimizin hali iň oýanyşly mine şu kileçek turunda oýlaganda. Ha, til bitinde barybir matematikany da biz koşup alanda tatarça öýrendik. Hazır koşup alıcı tatarça öýrendiler. Buna iki tilde tigiz öýrensinler diler. Geografiýany da, taryhyny da, botanikany da, zoologiýany da barsynda rusça öýrenäsiň, tatar tilde rus tili tigiz bolga diýer. Goýasyň tigiz. Bu indi özüňiň oturgan butagyna baltaşa bu. Döwletniň barybir siýasaty özgerip kalmaz. Ulana ne özü de şunday ýazmyş tarap biter ulana özgertmişe kala almaz. Ne ötkenlerden gybret alıp ötkenlerden koy bir eýbet eýberlerden kalarga kerek bit. Mana bütün Rüstem'in kadim Samaradkasında Karim Çinçerinler Arim buradan Pinza'dan koydan gına çıkmagan Absalamflar barı burada onda mektep bulgan medrese bulgan mektep bulgan benim ışatışım bir ümitim var dinde hazır. Lakin baribir da oltıge bizden medreselerimiz yukarı bilimde tatar tili öýrenişi bilmeýäşek. Özümizden mekteplerimizde, goýlalarybyzda buna aýtalar goýladan tura, goýladan tura. Goýlasyň, tatar goýlasymysyň. Gotnaş goýlalar bitindi. Gotnaş goýlaryny karşıtygy. Şu Rus mektebinden üsüp çıkan ýetimlerden ide men bitatar. Ýetindi bolsun. Şoňa göre oltygy mektep indi bugünkü günde. Mektep hem gaýla. Mektepde gaýlany şu kurulgana öýretirge tiş bar bitlekine. Din öýretirge tiş bile. Men indi kimdedir gaýplerge aşydım, benim özümden anaplar bilen de andy problema bar. Olar tiller aşyldylar, disatga bargaç. Olardyň tilleri, uýlaw tilleri men de alarga köreşem. Olar bilen köreşem bolay etgende. Bu ýyllarda oýnatyp garyp. Tatar lagerlarda da berip garyp. Ýani-lary künütünüşde biz aýryp turabys. Şoňa göre hazır indi iplepkine mine olar tatarça gaýynda şakty kileler Allaha şükür. Ýa bolsa bir şäbetli bala bar, buna bu ýyl olardyň birsini indi şuşa özümiziň tatar bölегine kıra kirdi. Şuna gaýgety. Akbaş ýigiti. Radif. Şolay ona hatda salahly. Ramzal festivalinde uzgan ýyl Grand Prix aldı. Onun biyografiýasy bar. Biyografiýasy bar. Oltygy gaýlada şunday näsebet eýlet. Balanyň ijady. Ondan soň gimnaziýada bir gaýbatkina bilimni bireler. Sagatlary belek edendi, lakin bireler. Allah'a şükür. Taşdyň awul mekteplerinde kızgançka karşı okuşylar sana äzeydi barybir. Äzeydi. Menim awulumda 41 okuşy idi. Onda indi başlangıç mektepke kaldyrabys diýeş. Indi bir gaty ýerde men de özüme göre başta 10 ýyl gaýyp 9 ýyl kalgaç indi andan ýap baska diýip. Hazır indi Kurşawullardagy başlangıçlarda bitirip ýabyp bizden Allah ýerte başladylar. Şular beraberinde de 30 garatyldy. Hazır indi ben bilim bütün mümkinlikler var bit. Bilimnet bir ağızlar kilse Toktaşıkka barsalar da olabilir. Toktaşıkta da 61 bala okuy. 61 bala okuy Toktaşıkta. 68 ýylda men 8 ýyl maktabda bitirdim şolnalar. Tabii 168. 168 okuşy 8 ýyl maktabda. Her birisinde kiminde 22 diýen söz bit. Buna bu onu kim saklap kalar? Tatar özünü saklap kalarga diýer. Naltygy demografiýa bana özüniň içki şoňa atlyp bolarga diýer. Halkna.
Sabancılara şiirler söyleyemiz, çapkırağımız. Sabancı'da koytkaş da 300-400 bala korudu. Алар барса көшіп кеткендер, қайтқандар қонаққа. Барса мамада папа яндарында енді. Жүгіреді, сабат ойындарында қатнашалар. Бөлектер алалар. Енді оларды да соқларға керек дейбіз, мектептерді соқларға керек дейбіз. Ләкин халықтың өзінде мына бұл яқтан қарағанда дейшін Кавказда Muhtaçyada uçmaydı. Halk uçu sana kimi? Bizde Tatar itip yazmıyorlar, bizde başka milletke köçürüp yazıyorlar deyip ki de halk san saklap bulmay. Ne bu Mangırık yolunda degen payımımın azağında da ben canı hesap bilen bitirem. Canı hesap bilen, canı hesap. Devletke canı hesap gerek mi? Ama tabi hesap gerek. Senin milletin ortamı kimin ile ana o gerek bey. Ana gerek. Buna şu производство var için, soldat bulur için, Arktika'nı özleştirir için, demir yollar salır için, balık tutuğu için, nefit çıkarı için ana her şey o gerek. Ana tabi hesap gerek. Abi, sizin şiirlerini okuyan kişi bilirsiniz. Büyük şair tenkitçi de. Grazdanlık lirikası da başta sizde. Benim mene bugünkü şiirde bizim poeziyaga ötüp kırık mataşkan dep aytayım mende. Nişik dep aytsam dürüst bolar eken. Şiiriyattagi tanqidiy zavq turunda söylöşesip kelem. Siz bir şiiringizde aytasiz, şunday fikringizde var. Şiir uy fikir tudurırga. Fikir tudurmasa tuygu tudurırga deyiştesiz. Mana sizde ol tanqidiy zavq naq mana tuygu tuduruv bilen de kıymetli. Bizning bugungi kunda nechik deb aytayım? Mana şu tanqidiy şiirlerning de grazdanlık lirikası şagılgan şiirlerning de sıfatı biraz şikka sala deb aytayımmi? O nechik deb aytayım? O şulay bolga tiyiş, ol tabiiy bir. Tabiiy soylaныш деген bir бар. Mana vek sirakda ijodchilar birinchi kun tanib komil şiirler ijod etalar var. Aның tigi onda samimiylik bolar. Onda samimiylik. Mesela men özüm edebiyat teoriyasında bilem deb aytmayman. Benim bütün intuitsiyaga kurulgan, tuyguga kurulgan. Mana biz kartinani qaraymiz, onda o'qiydigan bir fikrlar yozilmagan. U faqat biz tuyog'imiz qabul etamiz, etmaymiz. Musikanın da şulay, şiiriyat bitmelerden ayrılgasız. Lakin söz kudreti baribir musikadan da suratlarga qaraganda da kuchliroq. Chunki şiiriyatda söz bilan mu'jizalar tug'dirga bo'ladi. Buni endi o'zingdan meni oldim hozir ruxsat et poemamni. Ali Rahim turunda. Men o kishi turunda mana asır başında şimdi kişiler bulgan hem başkalar degende onun isimlerini qarab qana o'tgan kishi men gunohlarga qarshi ana birinchi tapqir buni shu doktorning o'ynagan Gamlet'inde tercübe ekanini bilgan edim. Fanda bit allaqachon bo'lgan. Shunga ko'ra bilim bilan tuyg'u ular yanaşa bo'la turgandir. Mana ilhom kelsa yozila, bulay şiirde tuzuv durust tugul degan so'zlarni kelishmaydi. Şiirning meni qolsa aning mana shu tuyg'u bilan kechirish bilan bir detali topila, şiiriy so'zi topila, şiiriy jumlasi topila, şiiriy surati topila, şiiriy kuyi topila da ondan so'ng uni yasaysiz endi. Buna Tuyg'u birinchi sizning ish. Ayya, tuyg'u birinchi. Kechirish birinchi. Buna da balalar degan benim sikl varlıkka keldi beginde. Onu ko'p kishi tanıdı, ko'p kishi tanımadı degan söz. Jetar edi, ko'p yazarga bo'lar deyishlar da var.
Мен аны туктай алмыйм бит. Утыргач ул языла. Урамнан кайтып керәсең икән, я булмаса кемдәдер күрәсең икән, анда сөйләшәсең икән. Языла, ләкин күп әйберне, күп фикерләр менә шушы дини әдәбиятта Коръәннән таптым дип уйлыйм мин. Аллага шөкер. Тәрҗемәдә генә булса да менә ул әдәбиятны да, Коръәнне дә өйрәндек, Аллага шөкер. Аны укыган сайын яңалык ачасың үзеңә. Юкса инде безнең милли булмады. Мин бәләкәй вакытта ук хәреф таныганчы ук мин Хәбиб Җабал әбекәйнең алдында үскән малай. Илфагы бифагы дип үстергән ул мине. Ул миңа колакларга догалар укый торган иде. Өйрәтә торган иде. Инде үзенә күрә инде. Нәрсә дип әйтим, бисмилла сүзен без ишетеп үстек, Аллага шөкер. Ләкин анда күпме дә фикер, күпме анда көч барлыгын әле соңыннан гына белдек бит инде. Ул адәм баласының күп әйберсе, әлбәттә, шул Коръән тәфсирендә язылган. Анда язылды һәм языла. Башланганда ул Коръән тәфсирендә яза башлады. Шулай булды. Ни өчен дигәндә, менә ураза вакытында эшкә йөргән вакыт булды инде. Инде партия эшендә эшләдем. Комсомолда эшләгәндә ул партия эшләре, ул идеологиягә хезмәт итте бит инде барыбер. Ураза вакытында үземә максат куйдым. Мин Коръәнне укып чыгарга тиеш. Аннан соң инде мин гаиләдә укый башладым. Гаиләдә балаларга укытыр өчен тәүтәле кирәк. Мәйтәм, син бәйдә, бәйдә утыр. Сез уйнап утырсагыз уйнагыз, ләкин тыңлагыз гына. Көнгә 15-20 минуттан артык тыңлай алмыйлар. Үзем Аллага кычкырып укыйм да, анда тагы дәвам итәм. Бер атна эчендә тыңларга өйрәнделәр. Бераз вакытта кич эштән кайткач, мин аша Коръәнне аларга 2 ел рәттән укып кычкырып укыдым инде. Үземә дә инде зур дөнья ачтым. Дөньялар бик күп бит. Безнең өчен инде менә Аллага шөкер ачылды дип әйтим икән. Күрдек, шигърият дөньясы бар икән, күрдек. Музыка дөньясы бар, спорт дөньясы бар диләр. Башка төрле дөньялар бар. Шигърият дөньясы олы дөнья. Аның чиге юк. Чыннан да. Чиге юк аның. Менә мин үзебезнең шушы бүгенге көндә әдәбиятыбызны тәнкыйтьчеләр булмаса да, барыбер тәнкыйтьләгәндә сак карыйм. Чөнки безнең әдәбиятыбыз бар. Менә телебез, мәктәбебез булмаса, әдәбиятыбыз югалачак. 300 кеше язучы күп түгел, аларга күпсенергә кирәкми. Бүген безнең әдәбиятта бернинди торыклык юк. Торгынлык юк. Юк торгынлык бездә. Әгәр дә Чаллының үзенең Чаллыда гына яшәүче 40 язучы белән генә дә ел дәвамында Казан журналын бастырып барып була. Башка бер районда, шәһәрдә яшәмәгән бер галимне кертмәенчә, галимнәр дә җитәрлек. Язучылар да, прозаиклар да. Олы әдәбиятыбыз бар. Безнең олы әдәбиятыбызның географиясы гына бәләкәйләнде. Ул калды Башкортстанда, ул калды Татарстанда. Менә бу да сынау. Ләкин миңа калса ул бетмәячәк бар.